Залда район мәчет мәхәлләләре имамнары, чарада шулай ук Татарстан мөфтие урынбасары Равил хәзрәт Зөфәров, республика рәисе аппараты вәкиле Рәмис Исмәтуллин, район башлыгы вазифаларын вакытлыча башкаручы Линар Мәнәпов катнаша. Аларны мөхтәсиб Ирек хәзрәт Сәйфуллин мөхтәсибәттә һәм мәчетләрдә алып барган эшләр белән таныштырды. Мохтаҗларны ашату, вәгазь кичәләре үткәрү, яшьләр белән тәрбия эшләрен алып бару шуларның берничәсе. Буларны алдагы берничә айда Захид мәчете имамы булып эшләүче Руслан хәзрәт Фәрхетдинов дәвам итәргә туры киләчәк. Имам мөхтәсибе бик җаваплы эш, бик зур эш. Инде без Руслан хәзрәтне, Фахрутдиновны, мөфти хәзрәтнең карары белән билгеләп куйдык. Имамнарыбыз аны кабул иттеләр. Әлхәмдүлилләh шулай эшчәнлекне алып барырга, чөнки тормыш булгач төрлечә була. Кеше авырап та китә, мәшәкатьләре дә була. Шуңа инде бу вакытта вакытлыча итеп Руслан хәзрәтебез ошбу җирлек өчен, динебез ислам өчен, хезмәт өчен, имамнарның эш өчен җаваплы кеше иншаллах. Руслан хәзрәт Фәрхетдиновны вакытлыча вазифага билгеләү турында мөфти карары укылганнан соң ул үзенә ышаныч күрсәткәннәре өчен рәхмәт белдерде һәм район имамнарын дин эшләрен алып баруда бердәмлек һәм татулыкка чакырды. Матур иттереп, сезнең белән бергәлектә, киңәшләшеп, сез дә үзегез беләсез, кадерле имамнар, мин мөхтәсиб үзе бер нәрсә дә булдыра алмый, әгәр дә сез уң кулы булмасагыз. Ирек хәзрәт Сәйфуллин мөхтәсиб вазифаларын 2022 елның ноябреннән алып башкарды. Ул үз кулы астында эшләүчеләрнең киләчәктә дә дини мәсьәләләрдә тынычлык һәм үзара мөнәсәбәтләрдә тотрыклылыкны саклаячагына өметен белдерде. Bu bik җаваплы, бик Аллаһ каршында һәм дә инде хикмәт каршында булсын, бәндәләр каршында булсын, бик җаваплы вазифа. Нурлат районы имам мөхтәсибе вазифаларын вакытлыча башкаручы Руслан Фәрхетдинов үз эшенә 1 февральдән керешә. Гөлназ Хәсәншина, Алмаз Вафин, Нурлат хәбәрләре.